Сәлем, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардның 37-нче чыгарылышы эфирда. Активлар Чиләбедә төшкән метеорит кисәкләрен сатарга маташкан, Уфа егете Пугачевны татарча җырлап шаккаттырган, республикада узачак Сабан туйлар универсиадага туры килә дигән сүзләр белән кайнаган атнада без сезгә традицион рәвештә эстрадада ниләр майтарылу хакында сөйләп узарга җыенабыз. Бүгенге тапшыруда Илдар Ахматов 8 мартка тормыш иптәшенә кухонный гарнитур бүләк иткән. Раис Фасыйхов төлке атып кайткан. Иркәдә калышмый, аңа Ульянда үткән концертта ак аю бүләк иткәннәр. Нияз Валиевның дворникларын кем һәм ни өчен урлаган? Булат Җиһаншин исә яңа клип төшергән. Уфа егете Фактор ада татарча җырлый. Гадәттәгечә кунак клип рубрикасы, ә үзебездә кунакта гаҗәеп персона Альберт Исмаил. Раис Фасыйхов бу атнада яхшы гына эшләп, чын ирләрчә ял иткән. Минем белән калалар дип аталган җырны Раяз клип та төшереп куйган. Ниһаять бер матур мәхәббәт, өметле мәхәббәт турында җырма клип булачак дип шатлана җырчы. Исегездә булса, моңарчы дөнья күргән 3 клип син миңа киләсең, эзләмәсең кабат очрашулар һәм кадерле кешебезгә дигәннәре бик моңсу иде. Монысыннан ниләр килеп чыкканын бик тиздән күрербез. Чөнки клип тиздән әзер булачак. Ә менә ялына килгәндә Раяз 23 февраль булудан файдаланып, дусты Марат белән ауга барып кайткан. Ауга мин күн сайында йөрер идем ди җырчы. Аучылыкка мәхәббәтне аңа дуслары сеңдергән. Әгәр дә сез Раязга бүләк назар ясарга уйласагыз, аңа коралга рөхсәт кәгазе бүләк итә аласыз. Ә менә Раяздан һәм эстраданың башка егетләреннән 8 мартка бүләк алырга теләсәгез, 7 мартта филармониягә рәхим итегез. Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан бар тик егетләр генә чыгыш ясаган уникаль проект Егетләр салонкасы узачак бу көнне. Ömürlük yaz bulmayılmezsin, Tükünler gene sığınmasın, Ersiz bizler gene değmesin. Satışlısız yürgen künyelenme, Tatlı satışlarda salinme, Yazlar bulup girdin yüreğime, Ömürlük yaz bulup malinme. Tabi'ne sen çizer, çizer yazlar, Tiksin gitmem yine Иркәне фанатлары бик ярата. Поклонниклар арасында җырчыга даими хатлар язучы 70 яшьлек бабай да, егетләр һәм әлбәттә кызлар да бар. Узган язда аның өе тирәсендәге чәчәк кибетенә Иркәнең фотосын ябыштырып бары тик бер сүз "Яратам" дип язып киткән иделәр. Ә бу гастрольдән җырчы үзенә аю күтәреп кайткан. Аптырамагыз, уенчык аю. Бүләкне Ульяновск шәһәрендә яшәүче Илдар исемле егет әзерләгән. Стипендия акчамны җыеп, шушы аюны чын күңелдән Иркә өчен дип махсус сатып алдым ди егет. Аңа ул бик ошады. Әлеге яшь егет үзе дә җырмынга гашыйк. Ул үзләрендә эшләп килүче Идел ансамблендә солист икән. Иркә минем яраткан җырчым. Казанда сольный концерты буласын ишеткәч, ара ерак дип тормадым, Ульяннан Казанга килеп тә җиттем. Менә шундый ула чын җанатарлар. Үзең килеп җитәйдең, бер елмаеп карасам да сөенеп китәйдең. Ә бүген биеп торасың, кунак кызлар каршында, баеп киттең шул син хәзер, алгансың бит машина. Россия каналында Глеб Радов исемле егет Пугачева һәм Лолитага татарча җырлап күрсәтте. Фактор бәйгесендә катнашкан Глеб рус телендәге популяр "Без тебя" дигән җырны татар телендә башкарды. Аңа хәтта Пугачева да кушылып җырлады. Бу үзенчәлекле чыгышны хәзер сезгә дә тәкъдим итәсебез килә. Мин синәмен рәхмәтлемен, Бостай күңелем әрәдә, Бар җанымны миңа син бирдең. Яшим ничек туры килә, Син яшә сөюгын беләм, Тик исән генә бул кадерлем. Поем? Все. Яшим ничек туры килә, Син яшә сөюгын беләм, Тик исән генә бул кадерлем. Тик синсә, Все не нужно снова сразу без тебя.
sensiz. Mine gerek var tiksin suyganim. Tiksinsiz. Bir gerek tövül mine minsinsiz. Günler boyu dalga kadir minsinsiz. Mine gerek var tiksin suyganim. Mine gerek var tiksin suyganim. Rahmat sizga do'stlar. Buratjihan shunda bu arada tik yotmagan. U o'zining uri yamashirina klip tushirgan. Klip deganda men qat eshitgancha bir qat ko'ring xayrliroq. Shunga ko'ra TMA programmasida maxsus premyera ravishida sizga taqdim etamiz. Niyazvaliyevning bu arada yo'g'altuvi bor. Onun mashinasidan dvorniklarini o'rlaganlar. Chiqib o'tirdim da shoq qatdim. Sheldirganlar va dvorniklarim deb optirishircha. Tezgina internetga kirib, dvorniklarini nik urdilar ekan deb poisk yozdim. Poiskovikda mening o'sha so'rovlarni berishlar bek ko'p ekan. Shunisi g'ajab, urlangan dvorniklarni qoraqlar 50 so'mga sotalar ekan. Xayr, menga ko'rsatuvchi bo'lmadi. Ketirsalarda kim tanıydi ona? Hozir esa yangi dvorniklar olib qo'ydim. Yoz bit, irita, dvorniksiz yurib bo'lmay uramda. Kishilar qoya yegerimiz jir eylana bizda iyaramiz o'ylar kelashakda o'tganlarda adashgan dunyo mashaqqati qo'alli bizni hamon. Hey, kishilar aşığı koylarga barabız bu mizilning tüserin sığarıp tapabız şad günleri alda değil ne kütüp yerimiz olmağını gel uylap Ildar Ahmadov 8 martga oldan o'q azirlanib qo'ygan. U xotinna osh bilmasa, durustrogi kuxnya garniturasi bo'lib ketgan. Butun kranlarni o'zi olishtirgan, plitani da o'zi yasagan. Usta Qulla Ahmadov. Hozir vaqt yak ishigina qoldi yo'l. Amina kuxnyasi yangi bo'lsa da, oshirga pishira bilsa da, Ildar plita yanında butalmay. Mana student shopda shog'ur kelib, tuloy turaqda oshirga pishiru qiziq edi. Onda men bek rahatlanib pishiraydim deb iska olashircha. Xayr, kuxnyasi bo'lgach, Ildarga turmush iptashi Landish tog'ida tamliroq rizqlar pishirib turur. Afarin Ahmadov bo'lgandan bor da bo'lar. Matur gullar izdim senga deyib, ikkov birga yurgan bo'landan bu ko'rishu kuni kelib jetdi. Ko'pmi kunlar kutdim izlib. Gullar gibi ko'zlar yoshligimma, yalnız tavshesim bitdik senigina. Gullar gibi go'zal bu kunlar, birga yamli o'tsin umrlar. Gullar gibi go'zal yoshligimma, yalnız tavshesim bitdik senigina. Gullar gibi go'zal bu kunlar, birga yamli o'tsin umrlar. Klipga kelganda men qat eshitgancha bir qat ko'ring yaxshiroq deb aytgan edik endi. Naqta shu prinsipda uni klip rubrikasida taqdim etamiz. Düşün hep bir sonraki adımı, bu yüzden unuttum ben yaşamayı. Peşin
Söyledim lafımı, acımadan kanattılar yaralarımı. 4 işlemden ibaret parmak hesabıyla bütün hayatım. Eksildikçe saatler ömrümden artıyor, gelecek telaşım. Anlattıkça ölmüştüm, umutlarımı duvarlara çarpa çarpa uyandım. Saat 3-4-5 bana hiç fark etmez. Ne zaman çalınsa kalbim, derler ki bir arkadaşa bakıp da çıkacaktı. Kalan umutlarımdan birini seçip hepsini hep kaybettim. Şimdi kendimden geri ne kaldı, ne kaldı? Kimseler duymadı, sadece duvarlar ağladı. Saat 3-4-5 bana hiç fark etmez. Ne zaman çalınsa kalbim, derler ki bir arkadaşa bakıp da çıkacaktı. Kalan umutlarımdan birini seçip hepsini hep kaybettim. Şimdi kendimden geri ah ne kaldı, ne kaldı? Kimseler duymadı, sadece duvarlar ağladı. Sabırlıkны ушка жиып, кичкенә генә реклама карап алыйк. Инде коммерциялы паузадан соң эфир кунагы Альберт Исмаил булачак. Бүгін Тума программасында қонақта бик ғажайып кіші музыкант, автор башқарушы, шоңа сәвәлі бик көркем прическа иесі Альберт Исмаил. Альберт, сеңа зур сәлем. Бізде исәнләшеп торган ғадәт бар. Альберт, дөресен әйткәндә, синең хәлләреңне беләсе килә. Күптән күрешкән юк. Ничегрәк үзеңне хис итәсең? Гомумән, кәефләр ничек синең? Keyifler bik de күтәренке, çünkü туган ягыма кайттым. Нихаят 9 ай Төркиядә яттым. Яттым гына түгел эшләдем дә. Гадәттә балалар тугар алдыннан 9 ай яталар. Син Төркиядә 9 ай яткансың. Шундан иҗатка да урын табылды. Рестораннарда да музыка уйнадым гитарага. Демәк, син кайттың Төркиядән. Кайттым Төркиядән. Сине югалткан идек, булгансың син әлегә күркәм илдә алайса. Шулай дип аңладым. Нәгүзә. Ничегрәк адаптация узды? Төркиядә җылы дип кеше яләнгән иде. Анда диңгез, анда кояш. Адаптация Төркиядәме, мондамы? Монда. Төркиясе инде кызык түгел безгә. 9 айлык булган хәл кызык түгел. Мен хәзергесе кызык. Ничегрәк суык? Юк, анда Төркиягә килгән кешеләрнең адаптациялары төрлечә булды. Мин мондайны кайтканда 2 көн авырып яттым. 2 көн. 2 көн нәкъ мине чакырган чакта. Менә шуңа күрә килә алмадың син миңа. Беренче атна килмәгән иде ул. Менә хәзер килде. Демәк, адаптацияны кискен генә салкын климатка килү бәрабәр үзенең синең сәламәтлегеңдә йогынты ясады. Туган як шулай мине сәламләде. Шул рәвештә. Сәламәтлегеңне бераз 1-2 көнгә генә миңа биреп тора иде. Шулай сөлкеп алды бераз. Альберт, кәефләреңне белдек, Төркиядән кайтканны белдек, әле без ул темага тагын тукталырбыз. Әлегә без Альберт Исмаил дигән шәхес, зур шәхес белән якыннанрак танышыйк әле. Чөнки синең турыда эзләдем материал. Таптым бер-ике гәҗиттә, интернет порталларында. Шулай да менә безнең хәзер яшь булмысы килә. Бәлки Альберт Исмаил дигән персона белән бик якыннан таныша түгелдер. Шуңа күрә минем танышасы килә синең персона белән якыннан һәм таныштырасы килә халыкны. Альберт Исмаил, кайсы як егет ул? Ул кайдан килеп чыкты ул? Ул
Кем ул? Туган жерим Башкортстан, Туймазы. Нефтекама яклары. Туймазы түгелме? Юк. Меніңге Туймазы деп атыйм аласың. Туймазда мен үстім. Ну шулай итеп, Нефтекамскийда туган 4 яш тулгач Туймазга күчтек. Сен Тукай кебек. Тукайда безнең Кушлавчта туган, Кырлайда үскән. Кышан нигәдер Кырлайда туган дип уйлыйм. Сен шуңа күрә Туймазда туган дип уйладым. Туймазда үстең? Туймазда үстем. Үскән чакта балалар бакчасына бармадым. 3 ел шулай урамнарда Тимир юл тирәсендә йөрдем күбрәк. Тимир юл тирәсендә шуңа күрә син 7 яшьтә беренче җырымда дип аталайды. Так. Юк, беренче җырым минем әлбәттә шундый моңсу иде, чөнки кеше җыр яза башлаган чакта күбрәк шундый моңсу стилендә, рухында җырлый башлар. Чөнки бит теге егетләргә нәрсә кирәк? Кызларны җәлеп итү кирәк. Шуңа күрә алар инде шулай мискинләрнеп инде шулай җырлый башлар. Ләкин Ләкин аннары нәрсә була? Кызлар бит моңсу егетләрне яратмый икән. Киресенчә аннары шундый күңелле җырлар яза башлыйлар. Алар хулиганнарны яраталар. Хулиганнарны яраталар. Дөрес, ләкин сен Альберт кызма, гитараны юк кулында, сен гитара дип күз алдына китердең хәзер. Гитара кызганча каршы. Менә шуны сорыйсы идем, нәрсә гитара биләнсең бу? Саңа әйтмәдең бит. Әйтмәдеңме ни? Мин гитарист үзе гитара тотып алып килә дип уйлаган идем. Димәк, ярый, Тимир юл тирәсендә үсә башлаган син. Шунда беренче тапкыр милициягә эләктек. Булды андый хәлләрдә. Булды. Туймазда. Икенче сыйныфта укыган чакта biz шунда теге Тимир юлында шундай переговорный җиһазлар бар инде. Теге шунда баскан чакта сөйләшкәндә 4-10 километрга хәтле ишетелә. Без инде шунда рәхәтләнеп сүгенә башладык. Шунда безне милиция куа башлады. 2 кешене тоттылар. Шул 8 кешедән 2 кеше тотылды. Шул 2 кеше инде барыбызны да сатты рәхәтләнеп. Икенче көндә мәктәптә бөтен мәктәп алдына линейкага бастырдылар. Шунда бөтен кеше миңа сылтый башлады. Менә ул гаепле, чөнки ул әйтте, шулай булай мин инде җыларга тотындым, чөнки 8 яшьлек бала инде. Вакытта җыларга ярата. Әле ул чакта ул чакта аппендицитны кискәннәр әле. Директор да безнең шундый таза гына бер хатын кыз. Ул да мине гаепли башлады. Син мәйтем соң син бит бөтенләй юн, шунда кыйный башлады мин аны линейка алдында. Шундый вакытта. Зургына хатын кызны, директор апаны. Бәләк чакта бик усал идем мин. Хәзер бераз тынычландым. Әле бу тынычлану процессы дип атала. Димәк син, шундый хулиган егет, бөтен җиргә бөтен җиргә борынны тыгып, бөтен җирдә. Димәк син шундый хулиган булып, бөтен җиргә такшынып, бөтен җирдә үзеңне күрсәтеп ирдең. Менә шушы хулиган егеттән ничек чыккан безнең музыкант, ничек чыккан безнең әлеге музыканы сөюче кеше. Сәнгатькә мәхәббәт шуннан башланды. Мин сыйныфта иң кечкенә идем. Хәзер дә бик зур кызлар от чаклы зур иде шундый. Кызларны каратыр өчен нәрсә бер як белән аерылырга тиеш була микән? Шунда әкрен-генә ширткәли башладым мин гитара кылларын. Димәк, кызларны каратыр өчен уйный башладың? Әлбәттә. Гитара кылларын ширтә башладың. Ләкин бүгенге көндә сиңа гитарада үзеңә дәресләр алырга киләләр. Шулай бит. Үзеңә киләләр, Альберт Исмәгыйль бергә курсына өйрәтәләр дип, син шушы сәнгатьне ничек итеп дәвам иттең берәр мәктәпләрдә, махсус музыка мәктәпләрендә, консерваторияларда укыдың. Аллага шөкер ки мин ул мәктәпләрдә укымадым. Чөнки ул мәктәпләрдә башка авторларның музыкасын башкарга өйрәтәләр. Кешеләрдән робот ясыйлар. Һәм анда иҗади башлангычны юкка чыгаралар балаларны. Үзегез беләсез, бу мәктәпләрне битергән кешеләр ташлыйлар ул музыкаль коралларны, баяннарны чүпкә ыргыталар. Пианиноларны 9нчы этаждан ыргыталар. Яратмыйлар. Бизәләр, мәхәббәте бетә, теләмиләр уйнарга. Ләкин безнең икенче ягыбыз бар. Без подъездларда өйрәнәбез музыкага. Дөрес. Подъездларга, чөнки һәм подъездларда үзенә күрә бер методикасы бар. Методикасы бар. Первый блатной, второй блатной, третий блатной. Ноталарын белмибез, ләкин анда нәрсә барлыкка килә? Образлы фикерләр барлыкка килә. Чөнки син нота математика буенча түгел, образлар аша фикерли башлыйсың. Фәлән аккорд синең башында фәлән образ тудыра.
Һәм шуңа күрә кеше әкрен генә шулай иҗатка кирип китә. Образлар белән, аккордлар белән уйлый башлый. Сен гомумән сине самоучка дип әйтергә була. Айрым теге синең булмады ниндидер өйрәтүче мөгаллимнәрең, остазларың. Яисә очрадым андыйлар. Бар анда безнең ихатада яшәүче бит пацаннар, кем уйный анда. Алар бөтенсе остаз булды. Башта карыйсың, бу кеше синнән бераз яхшырак уйный. Аслан аны үткәч, тегесенә барасың. Тегесенә шулай үтәсең бар. Аннары инде супер бер этап группада уйный башлыйсың. Берәр училищега барып, анда худрук белән сөйләшәсең дә. Гадәттә шулай иде. Алар безгә бу репетиция өчен база бирәләр, ләкин без үз чиратыбызда шул мәктәптә узган чараларда катнашырга тиеш, музыкаль оформление тәэмин итәргә тиеш. Бушка. Шундый займазачет булган. Димәк, менә шушы стадияларны үтеп, группага син дә килеп ләктең. Группага килеп ләктем. Безнең пионерлар сараенда беренче төркембез барлыкка килә. Һәм исеме аның? Исеме Атамасы? Ой, уныттым. Ул вакытта бер шундый җүләр исеме. Ул вакытта әле безнең җырларыбыз да юк. Шуннан мин Тахир Асылгари белән таныштым. Бу шул вакытта менә мәктәптә укыган вакытларда. Юк, ул училище. Чудовище. Шун Тахир Асылгари белән слайд төркемендә уйный башлый. Слайд. Шул ук вакытта минем үземнең автобус исемле төркемем барлыкка килә. Мин анда үзем автор, үзем башкаручы. Шулай достымның Эффект бактерия дигән төркемендә уйный башлый. Мин анда музыка авторы. Данлыклы Эффект бактерия. Һәм 4-нче антиобщественное мнение дигән төркемдә уйный башлый. Гитарчы, соло гитарист буларак. Анда күбрәк шундый блюз, ул күбрәк traditional music рухында башкарыла. Yes, of course. Of course, yeah. Син бүгенге көндә үзеңне кем дип саныйсың, Альберт? Син рокермы? Син нинди стильгә күбрәк якынсың? Син яисә миндә хәзер шизофрения, минем шәхесем 2-3 аерыла. Чөнки бер яктан мин кантри һәм блюзларны яратам, рок-н-ролларны, джазларны яратам. Уйнарга һәм тыңларга. Икенче яктан үзебезнең фольклорыбызны бик яратам. Татарча. Аеруча бу итальян гармоннарын, Фән Вәли Әхмәтов башкаруында матур җырлар тыңларга яратам. Аннары гыжык безнең милли уен. Татар халык уен коралы гыжык. Искә төшерегез. Шу безнең фольклорыбызны бик яратам инде. Өченчесе? Өченче шәхесең синең бүленә? Калганнары. Анда электроника, анда башка илләрнең фольклорлары. Син үзеңне меломан дип атыйсың инде алайса. Меломан. Һәм бүгенге көндә менә үрнәк булырда сиңа нинди музыкантлар бар. Менә шушы музыкантлар тыңлап үскән, хәзер тыңлаган. Синең плеерыңда һәр вакытта плейлистның беренче баскычларында торган. Кем ул? Музыкантлар. Джимми Пейдж, Led Zeppelin'ның гитарчысы. Брайан Мэй, Queen төркеменең гитарчысы. Курт Кобейн, әлбәттә Нирвана. Ул бик уста булмаса да, ләкин аның үз хисләрен чагылдыра алу сәләте белән бик таң калдыра. Харизмалы кеше дип әйтәләр. Аннары Кит Ричардс, Rolling Stone'ның гитарчысы. Һәм алар күп. Күбрәк шу музыкантлар дигәндә гитарчыларны күз алдымызда тотабыз. Шулай. Син җырчыларга, вокалистларга килгәндә, Рэй Чарльз, Михаил Боярский. Менә Рэй Чарльз белән Михаил Боярский икесе бер урында торалар. Владимир Кузьмин. Кузьминга бераз Фән Вәли Әхмәтов. Роберт Плант. Син гомерга гаҗәеп. Әйтәм бит, алар бөтенсе шундый бер йомгакка шундый җыелган. Аны сүтеп аңлатам мин. Ләкин син аларны яратасың. Ләкин син аларны хөрмәт итәсең. Бүгенге көндә бөтенсе минем күңелемдә яши. Син бит әле этниканы да яратасың, шулай бит. Син бит менә этника, Бүгенге көндә татар эстрадасын, татар менә шушы музыкаль юнәлешен караганда, нидирәк фикерләр йөртәсең? Безнең әлбәттә без аны үзебездә таныйбыз. Юк, безнең бүгенгә тере тавыш дигән төшенчә бар әз күләмдә. Юк, тере уйный торган музыкаль коллективлар.
Бар әлбәттә алар, бер-ике алкана диярсең син хәзер. Минемчә бөтенесе булсын. Тере уйнаучылар, фонограммага җырлаучылар. Чөнки тамашачыга ошый. Бүгенге көндә ничек ясыйсың син менә? Шул ук әйттек, без Rolling Stone'ларны санап киттек. Алар заманында теге тере тавыш белән популяр булган. Бүгенге көндә менә шу тере тавышны уйнап популяр булган группалар, татар группалары юк. Мобай бик кызык проект. Татар музыкаль сәнгатенең торышы белән канәгатьме дип әйтү. Әгәр канәгать булсам, анда тормыш бетә беләсеңме? Иҗат бетә. Шуңа күрә бер кайчан да канәгать калмыйча гел алга, гел яңа формалар, образлар тудырга кирәк, әсәрләр тудырга кирәк. Бүгенге көндә үзең ниндирәк планнар белән яшисең? Беләм, син Илназ Гарипов белән күптән түгел уртак композиция итдегез. Тагын юкмы шундый тәкъдимнәр? Чөнки менә Илназ Гариповның иҗатының бер очы минем иҗатым белән шулай тиешә, шуңа күрә килеп чыкты безнең җыр. Бер уртак бер проект килеп чыкты. Тик күзләрең яшьле. Тик күзләрең яшьле күренә, һәм шулай ук Данис Закиров белән дә шундый хәл килеп чыкты. Ничек аталар ул? Бүләк иттең сөю. Бүләк иттең сөю. Илназ Сафиуллин белән. Илназ Сафиуллин белән безнең хезмәттәшлек аның 3нче альбомының презентациясында башланды. Без аны җанлы рәвештә 2 гитара, гыжык һәм флейта 3-4 инструментка башкардык. Бик матур узды. Аннары бергәләп бераз студияда да эшләп алдык. Шулай итеп, бүгенге эстрада белән мин элемтәдә торам. Сине музыкант булудан тыш бик күп телләр иясе. Бүгенге көндә полиглот дип аталган ди кешене. Нинди телләр беләсең син? Русча, әлбәттә. татарча. Татарча. 2 тел булды инде. Мин дә 2 тел беләм икән. Төрекчә, инглизчә, гарәпчә һәм фарсча. Син менә бу 7 телне белүен беләсең, ләкин шушы тормышта аларны кирәкле юнәлештә кулланасыңмы? Гомумән кулланганың бармы? Әлбәттә, мин 2001 елдан бирле тәрҗемәчләр белән шөгыльләнәм. Бүтән бу телләрне кулланам. Һәм 2 ел мәктәптә эшләдем, 1 ел институтта эшләп алдым. Ләкин институтта һәм мәктәптә эшләү миңа әллә ни акча китермәде, аны әйтим. Әйт син аны, әйт. Әйтергә кирәк аны. Аның анда алган хезмәт хакы минем аренданың яртысына да җитми. Шуңа күрә мин һәрвакыт шул тәрҗемәчләр белән шөгыльләнәм. Һәм 3нче чыганагым, матди чыганагым бу рестораннарда җырлау иде. Шуңа күрә мөрәҗәгать итегез. Тәрҗемә эше дидең. Тәрҗемә эше сине беләләрдерме, юктырмы? Менә шушы 2001 еллардан бирле чыгып килүче татар сериалларына да син бит тәрҗемә ясаган егет. Юк. Мин ул сериалларны тәрҗемә итмәдем. Бу ялган. Карап торам да, Альберт, синең бит фикерләвең дә, уй сөришең дә гадәти түгел. Менә шундый фикердә мин сине күптән күзәтәм, синең иҗатыңны күзәтәм. Син гомумән менә нәрсәләр турында уйлыйсың? Нидирәк менә шушы зур глобаль фикерләреңне безгә җиткерә алмыйсыңмы? Гомумән иртә белән торасыңмы, син нәрсә турында уйлый башлыйсың? Менә шундый иҗат кешеләрнең уйлары һәрвакыт миңа кызык. Синекендә беләсең килә. Сырны ачыйммы? Ачы әле сырны. Уйламаска тырышам. Уйламаска тырышам. Фикерем белән гел монда һәм хәзерге вакытта булырга тырышам. Безнең уйыбыз гел артка китә, кичәге көннәргә алга китә гел шулай. Шулай артка алга киткәч, бу хәзерге мизгелдән без гел алып китә безне һәм без хәзерге мизгелне хис итмибез. Иҗат кешесе өчен нәрсә кирәк? Нәрсә кирәк? Хис кирәк. Хис кирәк. Шуңа күрә башы белән зихеннәрен таралмыйча, зихене монда, уйы монда, акылы монда булырга тиеш аны. Монда булган чакта bütün детальләргә игътибар итә башлыйсың. Менә син хәмәсән коридордан узып киттең. Син сорасаң, теге ишекләр ни дип төстә? Хәтерлән, чөнки син уйың башка җирдә. Син гел менә монда булсаң, гел монда. Син аңа игътибар итәр идең, сокланыр идең, ниндидер хис алыр идең үзеңә. Аңладың? Альберт, әле узган елларны гына синең сольный концертларың узды. Соло концертларың узды.
Соло концерт белән сольный концертның айырмасы зур аның. Сольный русча була. Татарча соло. Соло татарча була. Соло татарча. Соло. Соло сүзеннән алынган. Казанда берничә клубында, берничә пабында уздырдың. Быелга бармы? Чөнки бу яңа формат. Бу нинди формат? Нинди формат дип атыйсың син моны? Мин бу форматны шартлы рәвештә кабаре формат дип атыйм. Бу ресторан шартларында, матур сәхнәдә концертлар башкару форматы. Сен ашыйм андый формат? Ошый чөнки анда акча югалту рисклары юк. Чөнки томаша саны аз. Икенче яктан анда бу теге томашачы белән якынрак, яхшырак хис итәсең. Монда теге барьер юк, идол юк. Кайбер җырчылар бит теге үзеннән идол ясыйлар. Ну, бәлки жанры шундый инде. Анда шундый бик брас шундый интим камера, шундый утлар, шундый бик матур. Быелга планнарың бармы? Менә шундый Планнар бар. Чөнки мин Викторстан да сине чакырсам да килә алмадым мин синең концертыңа. Аурыйдың белән. Әйе. Шуңа күрә быел әгәр дә синең андый исәпләрең булса, чакыр әле мине буламы? Була. Планнар да бар. Хыялда бар. Планда юк. Чөнки планда булса, әле мин аны көнен әйтер идем сиңа. Син планнар белән яши торган кеше. Син әйттең бит, мин бүгенге көнне уйланмыйм, иртәгә көнне уйланмыйм дидең. Син нидер алга планнар, максатлар куясың үзеңә? Максатлар куям, ләкин алар шундый катгый максат була алмый. Чөнки мин әйтәм ич, мин акылым белән хәзер бу мизгелдә булгач инде мин теге максат кую бераз шундый nonsens. Расман nonsens дигән төшенчә безнең сәгатькә дә туры килә, вакытка туры килә. Һәм менә шушы җылаган, җылап утырган күрәсезме? Нәрсә әйтә аласың? Тома паралсын сыйып карашларга. Җылама, бәхетле бул. Шашырбыз. Син хәзер теге армияга киткәндә солдат кызына әйткән сүзләрне әйттең. Юк, армияга барып җитмәдем. Саубулашып торабыз шунда, Альберт килгәнеңә бик зур рәхмәт. Синең концертыңда Алла булса күрешербез. Пока. Хуш! Синең өчен яши идем мин, чит якка күз салмыйча. Сине ярата идем мин, бер карамыйча. Напасаю арасына, килеп керде хыянат. Тик барыбер мин яратам, ниләр эшлим мәхәббәткә. Мәгәндә очраштык, күзле күзләргә төбәп гашык булдык. Шул мизгелдә нишләткән син мәхәббәтне, тәкишем сине уйлап, папа-якым ачылды. Хыянат кергәч, күзем яшькә чыланды. Башкаларны ярыйсың да, мин сиңа бәхет телим. Түшләрдә генә булса да, синең яныңа килим. Сиңа булган сөюмне беркемгә бүләк итмим. Ташлап китсәң дә мине син, мин сиңа бәхет телим. Көтмәгәндә очраштык, күзле күзләргә төбәп гашык булдык. Шул мизгелдә нишләттең син мәхәббәтне, тәкишем сине уйлап, папа-якым ачылды. Хыянат кергәч, күзем яшькә чыланды. Көтмәгәндә очраштык, күзле күзләргә төбәп гашык булдык. Шул мизгелдә нишләттең син мәхәббәтне, тәкишем сине уйлап, татлы йокым ачылды. Хыянат кергәч,
Киләсе тапшыруда без инде 8 март гүзәл затлар турында сөйләшербез. Ә бүгенгә саубуллашып торыйк. Сезнең белән булдым мин, DJ Вас. Пока. Dostlarımla kurganligicha bu artistlarning ishga turgan o'rinlari. O'rinlari demaydi. Bu artistlarning ishga turgan shuni kelib. O'zi orshaygan adabiy shunday yoqlardan edi. Bu qayog'idan deb maqtanalar. Biz bunda kiyinamiz. Shishinamiz. Mana shunday narsalar bilan polni ushtiramiz, yasaymiz. Mana bular shunday to'ra oqshashlar. Bular shunday kundira oqshashlar. Ammo почти ko'rib, почти bilan mana shu. Special. Dishlar rayza bergan vaqt bitdi. Selam. Aslında da mikrofon eliga qobizmagan. Lekin meni bulayda aybat eshitdilar. Izgi Rinat kana bugun. Rinat izgi. Тимур, слушай, сейчас будет спонсор Байка и Ром. Певцы. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.